Хәзер менә эконом класс белән стандарт класс арасындагы аерма нидән гыйбарәт? Беренчедән монда әйтеп китә була, нинди аермасы бар, ул инде шушы юл буенча инде безнең стандарт программасы ул турыдан-туры Казаннан китеп, Мәдинә шәһәренә киләләр. Инде 4 сәгать ярым. Шулай инде. Эконом бул нәрсә, булар Мәскәүдән очып, Дубайга төшәләр, Дубайдан алар автобус белән баралар шушы Мәккә шәһәренә. Ничә сәгать? Инде автобуслар кимендә 36 сәгать инде барырга мөмкин. Чөнки инде анда плюс-минус дип әйтәбез, таможня көтүләр булырга мөмкин. Шулай инде анда безнең автобус килми, шунда аларга кирәк. Башка милләтләрдән, башка дәүләтләрдән дә автобуслар киләчәк. Инде шуның өчен инде проверка рәвешләре вакыт алырга мөмкин. Кайтканда да шул ук юл белән кайтачаклармы? Кайтканда да шул юл белән кайтачаклар, алар шулай инде Дубайдан самолет белән инде Мәскәүгә төшәчәкләр. Мәскәүдән Казанга очачаклар. Мәскәүдән Казанга очачаклар. Очкыч белән. Бар анда программа кемнәр очкыч белән, кемнәр бар инде очкыч алмадылар. Әйтелә безгә кирәк түгел, без үзебез инде барып җитеп кайтабыз диләр инде. Шунда шулай инде әйтеп китә була. Икенчесе инде ул теге яшәү рәвешеннән дә аермасы бар. Инде стандарт программадан да бүлмәләрдә кешеләр әзрәк яши. Шулай инде яшәү рәвешләре башкачарак, тагын да әйбәтрәк. Шушы әйтик гостиницалардан да ашату да булачак. Инде анда хезмәт ягыннан инде әйбәтрәк дип әйтеп була. Әмма икесендә дә ашату ягы каралган. Юк, икесе ашату каралмаган. Инде эконом программада ашату юк. Анда булмаячак. Ашату шуның өчен кертелмәгән бәясе. Инде шулай инде эконом программасына безнең ихрамнарыбыз, корбаннарыбыз инде шулай инде кайбер инде бүләкләр, ниләр кертелмәгән. Экономда шул хезмәт күрсәтеләчәкме, мәсәлән, хаҗга алып бару, анда тиешле урыннарга алып бару дип әйтәләр. Тиешле урыннарга нәрсә, бөтен нәрсәсе кертеләчәк. Инде эконом программасы шулай инде без ел сайын без хаҗлар өчен экскурсия ясыйбыз. Экскурсия безнең була Мәккәдә шәһәрендә, шулай безнең экскурсия Мәдинә шәһәрендә. Бу программада бәягә бөтенсенә кертелгән. Инде шулай инде кая ничек барырга кирәк, безнең ул тәртипләр бар. Автобуслар теге Мина палаточный портка барабыз, без анысы Арафатка, Муздалифага да, Муздалиф янына кайтабыз Минага. Булар бөтен нәрсәсе кертелгән. Инде җитәкчеләре инде экономда да, стандартта да 24 сәгать рәвешендә инде хаҗилар бергә булачак.